Хәерле иртә. Юл буе күңелем Казан арты белән сөйләшә бүген җәмәгать. Чөнки без бирегә килгән вакытта Дүртөйле борылышын узып киткәндә Казан артында Арча районында Өчөйле авылы барлыгы искә төште. Габдулла Тукайның бабасы Зиннәтулла хәзрәт яшәгән авыл дип белерсез. Тагын бераз баргач Ташкичү дигән юл күрсәткеченә юлыктык. Ташкичү шулай ук Арча районында урнашкан бай тарихлы һәм мәдрәсәсе белән э, дан тоткан авыл. Инде э, картага игътибаррак, игътибар беләнрәк караган идек. Анда Ташчишмә дигән авылда килеп чыкты. Анысы инде Әтнә районындагы авыл. Хәзер без Зирекле дигән авылда, менә аның Татарстан җирлегендә берәр игезәге, бер туганы яки тарихи яктан э, берәр бәйләнеше булган э, олырак абыйсы бармы икәнлеген алдагы минутларда белешербез. Зирекле авыл җирлегенә Зирекленең үзеннән тыш Алпай, Кыртүтәл, Шарлыкбаш авыллары да керә. Бу җирлектә татар, башкорт, мари һәм рус халкы яши. Без килгән Зирекле һәм көн дәвамында булачак Алпай авылы саф татар авыллары. Безнең Шаран районында икәнне истә тотып, шунысын әйтү мөһим, бу якларны җирле халык үзе дә татар ягы дип йөртә. Авылда тормыш кайный. Шәхси хуҗалыклар, фермерлык хуҗалыклары да нык күренә. Әмма барысы да элеккечә үк түгел икән. Авылда иң э, зур фермер хуҗалыгы безнеке инде. Без э, Зирекле э, колхозы таралды, аны алдык. Шуннан соң Ташлы колхозы диек инде, ул таралды, аны безгә бирделәр инде. Менә хәзерге бүгенге көндә безнең 4000 гектар җир эшкәртәбез. Шулар белән эшлибез инде бүгенге көндә. Менә быел Аллага шөкер, әйбәт кенә чәчеп, урып җыеп алырга туры килде. Көннәр безнең өчен инде бик яхшы торды. Беренче октябрьгә без бөтен чәчкән чәчүлекләрне, чемечкеләрне дә беренче октябрьгә уже җыеп алып бетердек без. Без бик канәгать быелгы Икмәкләр белән инде менә хәзер сату эшләре алып барабыз. Безнең өчен уңайлы җыл килде диек инде быел. Терлекләр тотмыйсыз, әйе? Терлек белән юк. Безнең шушы басу эшкә без нык басым ясадык инде. Терлекнең файдасы калмыймы, әллә урын көтүлекләр юкмы аларга? Юк, көтүлек бар, аның файдасы калмый ди. Без шутлап карадык, безнең тегеләй дә шутладык, болай да шутладык. Безнең өчен файдалы эш түгел ул. И икенчедән, фермадага эшкә баручылар юк инде ул хәзер. Авылда андый кешене табу да кыен. Терлек тотучы бармы авылда үзләре? Болай э, бар, э, ну, бетеп бара инде. Көтүлекләр дә бетеп бара. Менә безнең урамда гына әле элегрәк дием инде 120 баш чыгадыр, хәзер шул 10 башка җыела бу инде. Сезнең урамнан гына. Безнең урамнан гына. Мал-туар киметелүне, яшәү шартлары начараю, хуҗалыклар таралу билгесе түгел, ә хәзерге вәзгыять кайтавазы дип аңлыйк. Күпчелек мал-туар асрауның мәшәкатенә, чыгымнарына карата файдасын, ярдәмен күрми. Бер зиреклегә генә хас күренеш түгел. Алай да тырышучылар, иртә таңнан ук хуҗалык эшләре белән мәш килүчеләр дә байтак авылда. Шундыйларның берсен очраклы рәвештә генә өендә туры китерә алдык. Әле бик кызулап кайтып барасыз. Каян кайтып килә идегез иртә? Әле менә иртүк күрше казларын суеп биргә сорады. Шунда кереп шул казларын беразын суеп бирдем. Әкренләп эшкәртә, хәзер өч көн суя инде улар. Сез сәгать ничәдә башлана сезнең көн авылда? Авылда инде безнең кояш чыкканнан башлап башлана, сәгать 6 тулганчы башлана уже. Минем үземнең хатада 9 8 9 баш үгез. Сыер бар, тоже шул Кош-корт тотабыз. Бройлерлар җәй көне инде хәләл җефет белән шул 70-әр, 80-шәр баш үрдәк. Ана умарта бераз. Ничә баш умарта бар? Әлегә пока 4 баш. Җитеп тора, нормально. Быел вообще әйбәт булды менә Рамил Галиевич кортлар өчен бик яхшы кормовой база ясап бирде. Кортлар бит инде балны җыя, кормовой база булса. Әйе. Әйбәт менә. Дүрт умартага мин өч центнер бал алдым быел. Үзләреннән башка. Үзләренә калдырганым. Әйбәт, нормально. Роберт абый борчыладыр, табып булса ярый инде, пробежкага чыгып китмәде микән? Әйе, ансы минем норма. Мин 7 класста укыганда Академик Амосовның Бег ради жизни дигән китабын укыганнан башлап йөгерә башлаган идем. Бүгенге көнгә хәтле йөгерәм. 10-15 километр минем норма. Сезгә ничә яшь соң хәзер? 67. Әйтә бара бик кызу йөрисез. Хатын 4 яшькә яшьрәк кыз була тора. Шул. Фәнил абый озак еллар мәктәптә укыткан, балаларга спортка мәхәббәт сеңдергән кеше. Күп тапкыр чемпион буларак, авылда аның дәрәҗәсе зур. Ул эшләгән спорт мәктәбе филиалы залына әле дә 25 кеше йөри, шөгыльләнә. Спорт остасы дәрәҗәсенә үк күтәрелүчеләр дә бар. Фермер Рамил абый һәм Фәнил абый кебекләр Зирекленең терәкләре. Монда основном татар якларынан килеп утырган кешеләр. Алпай авылы менә, Зирекле авылы, Типтәрләр, шундый ниләр, элеккеге ниләр инде. Мин үзем инде менә шушы Төбә авылыныкы инде элек бит инде авыл булган Сөм буенда. Нигә җылга буенда элек бит инде халык бит инде күбрәк шул җылга буена утырган инде. Аннан инде теге трасса Бакалы күбрәк урлашу, талау сымаграк ни булгач та монда күчкәннәр инде. Тынычрак. Тынычрак урын сайлап инде. Авыл урамнарын бармы берәр төрле исемнәре? Типтәр очы, Казан очы сымаграклар? Юк, бездә юк андый. Юк. Менә җылганың теге ягы ниләре Әнкәйләр сөйләве буенча инде типтәрләр ниләр булган, шул сымаграк кына булган алар. Ә болай как таковой ни юк инде. Мондый разница юк бездә. Алай син тегенди, мондый дип ниткән кеше ни юк. Ә бу ниләр халык санын алу вакытында күп күпмерәк ни татар дип язылалармы? Кем дип язылалар? Татар авылы дип әйтергә мөмкинме? Монда татар авылы. Татарлар монда в основном. Монда менә минем кәләш башкорт телен бергә укыган нигә. Монда авылда берничә генә башкорт менә читтән килгән. Сез Кырмыскалы районыннан? Әйе. Кайсы авылдан? Кырмыскалы районы Ибраһим авылыннан мин. Башкорт авылы. Ага, Фәнил абый, э, авылда берничә башкорт кына бар дигәне, берсе сез инде алайса. Әйе, әйе, монда шулай, монда Авыргазы районыннан тагын бер башкорт э, апабыз бар, и директор Мәктәбенең директоры ла башкорт телендә, башкорт укытучысы бит инде. Тагын инде ул бүтән юк. Һәм мин. Ничә ел инде монда хәзер? Мин хәзер ни 1981 елда килен булып төшкәнем. Шул вакыттан, шул дәвердән инде мин шушында 40 ел була озакламый яшәвебезгә. Мин алай аерып бетерә алмыйм тел буенча. Ләкин сезнең сөйләмегез үзгәрде дип әйтеп буламы шушы 40 ел эчендә? Кырмыскалы ягыннан менә авылдашларыгыз. Әйе, Кырмыскалы ягында гел башкортча гына сөйләшергә туры килде бит инде. Ә монда килгәч бит инде балалар да татар мәктәбендә, татар мөхиттә туганга күрә, татар мәктәбендә укыганга күрә миңа дә алар өчен җайлашырга туры килде. Татарчага күчәргә бик күп сүзләр, конечно, аерыла. Но мин инде иптәшем ярдәмендә ул сүзләрне татарча өйрәндем. Моны әйтеп бетерә алмыйм, конечно, кушып җибәрәм. Иң беренче нәрсә үзгәрде? Сөйләм үзгәрдеме, сүз үзгәрдеме? Сүзләр. Сүзләрдә менә нинди бу сүз ничек була әле ул дип әйтергә кирәк. Башта шуны аңларга кирәк, аннан шул сүзләрдән сөйләм төзелә бит инде. Ә башкорт теле белән татар теленең аермасы ул кадәр Юк, түгел бит инде. Юк, күрмим. Ул ул кадәр аермасын күрмим. Барсы ла бер, татар да һәм башкорт та. Күрмим андай аермасын. Ләкин Кырмыскалыга кайтсагыз, сезнең татарча сөйләшәсен дип әйтә, әйтәләрме? Әйтәләр, Сизәләрме? әйтәләр. Әти-әнием исән чагында һәрвакытта ла миңа ни ясый торганнар иде, теге русча әйткәндә замечание, нигә кызым татарча сөйләшәсең дип. Мин әйтәм, хәзер инде татар мөхитендә яшәем, минем балаларым татар булырга тиеш, мәктәптә татарча өйрәтәләр, татарча укыйлар, дидем. Ибраһим Абдуллин исемен йөрткән Зирекле урта мәктәбе, аның музее экспозициясе белән дә танышып чыктык. Авыл мәктәбе аңа нигез салынган шәхес турында аерым бер тапшыру эшләрлек. Бу мәктәпне тәмамлаган күренекле шәхесләрне генә саный китсәң дә, байтак вакыт кирәк булыр иде. Хәзерге көндә дә мәктәпнең укыту программасын бер дә авыл җирлеге өчен төзелгән димәссең. Мәктәптә татар теле һәм башкорт теле дәресләр булып укытыла. Безнең татар теле дә, башкорт теле дә бик югары дәрәҗәдә тотыла, чөнки без үзебез теләп укыйбыз ул дәресләрне һәм родной дип чутлыйбыз, туган телебез дип. Татар телен чутлыйбыз һәм башкорт телен укыйбыз. Читенлекләр юкмы? Читенлекләр дә бар. Безнең английский һәм немецкий да бар. Ул бит инде охшаш телләр бер хәл, Ләкин чын-чынлап башкорт телен белгән кеше сине дөрес сөйләшмисең башкорт телендә, нәрсәдер катыштырасың, сүзләреңне белмисең дип әйткәннәре бармы? Беркайчан да алай дигәннәре юк. Мин башкорт телен һәм татар телен икесен дә яратам, ләкин татар телен ныграк яратам, ул минем анам теле. Һәм башкорт теленнән татар теленә күчкәндә бер авырлык та килеп чыкмый, чөнки мин рәхәтләнеп сөйләшә алам. Минем башкорт якларына да барганым бар, чын башкорт яшәгән кешеләр янында. Анда да аралашам, аларны да аңлыйм. Монда да, Зирекле авылында да татарча сөйләшергә миңа рәхәт. Зирекле авылының тагын бер үзенчәлеге бар, биредә авылның үз мәгърифәтчесе бар, аның исеме Мөхлис Хуҗин. Мөхлис абиның бюсты бүгенге көндә дә Зирекле урта мәктәбенә керүчеләрне каршы алып тора. 1923 елда ачыла Зирекледә мәктәп дип әйтә торган чын мәктәп, ләкин авылларда мәктәпләр булмау, анда белем бирү процессы бармаган дигән сүз түгел, әлбәттә. Мөхлис абыйның белем бирү, мәгърифәт эшчәнлеге Зирекле авылының мәдрәсәсеннән үк башланган була. Дөрес, ул җәдитчә укыта, ул инде яңача укыту системасына кертә башлаган була балаларны, география, математика кебек фәннәрне бирә һәм аеруча рус теле укытканы өчен аны авылдагы кайбер тар карашлы кешеләр бик өнәп тә бетермиләр. Ләкин дөнья үзенекен итә һәм инде мәдрәсәләр чын шушы мәктәпләргә күчеп беткән вакытта Мөхлис Хуҗин әле шушы беренче мәктәпнең беренче мөгаллиме буларак та билгеле. Тагын шунысын әйтергә кирәк, Хуҗиннар нәселе бер Мөхлис абый белән генә чикләнмәгән һәм аның нәселе дәвамчылары шулай ук итагатьле һәм авылның яшәешен кайгыртып торучы кешеләр булалар. Марат Мөхлис улы Хуҗин безнең авылыбызга бик зур файдалы эшләр эшләде. Ул зерә дә киң күңелле кеше иде. Ул инде безгә беренче чиратта шушы зур мәчетне салдырды. Марат мәчете дибез инде аны. Яңадан инде менә шул сугышта үлеп калганнарга памятник, ансамбль памятник дип атала. Ансамбль памятник салды, салдырды. Аннан инде менә тол хатыннарга багышланган ирләре, балалары яу кырында ятып калган аналарга багышланган памятник салдырды инде. Без инде аңа бик зур рәхмәтлебез. Бүгенге көндә аның эшен дәвам итә аның энесе, племяннигы инде. Рәис Ринат, ул Әлмәт шәһәрендә яши. Ринат Рәис улы. Ул бүгенге көндә дә безгә финанс ярдәм күрсәтеп тора, мәдәни чаралар үткәрергә, сабан туйлар, шулай ук менә әле мәчетне ремонтларга 100 мең акча бирде. Без аңа инде зур рәхмәтлебез. Алдан да әле бергә эшләрбез дип өметләнәбез. Күренекле шәхесләр дигәннән, Алланың рәхмәте, берсе белән күрешеп сөйләшергә насыйп булды бит безгә. Үзе Зирекледән булмаса да, шушы мәктәпкә йөреп укыган Фән Вәлиәхмәтов ул. Фән абый, сезне шушы мәктәптә укыды дип танышып чыктык. Музейдан туган авылыгыз икенче икәнен дә беләбез. Әйе, әйе, шулай. Ул авылның язмышы ничегрәк, үзегезнең туган авылның? Ул 80 нче елны перспективасы юк дип бетерделәр ул авылны. Башкортстанда гомумән инде 5 меңнән артык авыл шулай бетте. Шул 80 нче елны инде безнең авыл да керде инде. Менә шул авылдан җәяү көндә килеп, менә шушы мәктәптә укыдым инде. Бу мәктәп түгел, агач мәктәп, утын белән ягалар инде. Бер үзем инде. Бураны бар, язгы, көзге пычраклары бар бит инде. Өйдән ихатага чыгу белән Аякка су үтәдер инде, шул көе лаштыр-лоштыр йөреп кайтадыр инде. Бармаклар ап-ак булып үтәдер шул теге. Ничек ныклап салкын тимәгәндә, ничек ни булганбыздыр инде, таза булганбыздыр, көндә җәяү йөреп ни бит инде физически нык булганбыз инде. Шулай. Ул ничәнче еллар инде сезнең шулай җәяү? 62 елдан 68-гә хәтле. 68 монда 10-ны бетердем инде мин. Сезнең авылда гомумән мәктәп юк иде? Бар иде, башлангыч мәктәп. Әй, ул өч кенә бала укыдык. Авыл кечкенә булгач, анда шул берсе Туймазыга китте инде бер кызыбыз, бер җегет Каразирек Ютазы районына чыгып укыды. Ул инде тугызынчыда монда кайтты, минем белән бергә унны бетерде монда, ике ел укыды. Анда инде әзрәк җайлырак, ике кеше бит все-таки теге кышкы бураннар, менә теге икенче сменага каласың, төнлә кайтырга кирәк. Ай, бик куркыныч чаклар күп булды инде. Үзем генә беләм теге. Теге бер кара әйбер күренсә, ике урман арасында 5 километр җир бар, кайдадыр кара әйбер күренә, бүре дип уйлыйсың бит инде. Якынайган кебек әле ул, теге курыкканга куш күренә дигән шикелле бит инде. Бу тапшыруда Фән абый белән эчтәлекле әңгәмәбезнең бер өлеше генә күренсә дә, Зирекле авылы халкының күңелен, сәләтен авыл көенең бер куплеты белән ачып сала алды ул. Шушы авылда бик оста, көчле итеп җырлаучы абзыйлар була торган иде. Жарып алып теге рәхәтләндереп, курыкмыйча, диапазон зур, теге җырның да диапазон зур. Шулар җырлыйдыр инде. Алар артыннан бер кабатлап йөридер. Аның сүзләре менә әнкәй комбайнда эшләде инде минем гомер буе, 21 ел. Менә ул без ди эшкә барганда улым менә шушы куплетны җырлыйдыр ди. Иртән искән таң җилләре агач башына тими. Чәчәк кебек бу гомерем тын алган саен кими дип. Зирекле авыл җирлегенә 5 авыл керә. Шуларның дүртесе татар авыллары, ә берсе мари авылы. Аның исеме Кыртүтәл. Шунысы кызык, Кыртүтәл авылы да башка татар авыллары килеп утырган вакытта нигез салынган авыл булып тора. Шуңадырмы, әллә инде элек-электән татар халкы белән мари халкының аеруча якын дустанә мөнәсәбәтләре булгангадырмы, бу як авыллары да ул Кыртүтәл мариларын бик җылы искә алып сөйлиләр. Алар белән хәтта туганлык мөнәсәбәтләре дә бар авыл гаиләләре арасында. Һәм хәтта чыгышы белән шушы авылдан булган Ибраһим Абдуллинның бер әсәрендә шушы Кыртүтәл авылы искә алына. Андагы бер э, егет э, шундый сүзләр әйтә. Әйдәгез, дуслар, әйдәгез, егетләр, Кыртүтәл авылына менеп, көмешкә эчеп төшик, ди. Әлбәттә, ул вакытта һәм хәзер дә инде алай баш ташлап эчү, э, хәмер куллану дигән әйбер ул хас түгел татар авылларына, ләкин көмешкә дигәнне инде Мари белән чиктәш булган авыллар, районнар белә. Ул русча әйткәндә самогон дигән сүз инде, көмешкәсе. Менә шулай мариларга кунакка баргалау сирәк булса да булган инде ул. Уены чыны бергә инде татар халкында. Җор теллелек, нык холык авылның язучы булмаган кешеләрендә дә күренеп тора. Мәсәлән, 90 яше белән баручы Әзиф абыйның да җитез генә кибеттән кайтып килгән чагын туры китерербез дип һич тә уйламаган идек. Хәрәкәттә бәрәкәт диләр шул. Әзиф абый әле дә авыл тарихын барлап, нәсел шәҗәрәләрен тулыландырып тора. Монда элек ике урам иде. Бер урам тегеннән менә өскә хәтле, моннан тоже шулай барыр инде. Исемнәре ничек йөри ул урамнарның? Элеккеге элеккеге исемнәре бармы ул урамнарның? Юк исемнәре. Әле генә бирә башлаганнар. Әлеге вакытта инде урамнар төзелгән шул рәвешле. Бу урамның кешеләре үлсә, үзләренең ягына гына күмәләр ие. Теге якны күрсә, теге якка гына. Ә ни, мәчет бер. Мәчет менә әлеге мәчетнең теге ягында ул. 36 елны Яндырдылар аны, утыртып. Как раз 36 елны сайлау вакыты. Безнең әтиләр, әниләр кайттылар нидән сайлаудан. Миңа ул чагында 6 яшь инде. Карыйбыз, тәрәзәдән ут төшә. Шуннан әти мине тәп кара, кара, ни, тагы мәчет яна бит. Шуннан чыгып киттеләр инде шул көе. Шул яңадан сүндереп кайттылар. Бүгенге сәфәребезнең чираттагы ноктасы күршедәге Алпай авылы. Кечерәеп барса да, аның кебек пөхтә, төз авылларны бик сирәк очратабыз без. Бирегә авыл урамнары матурлыгын күрү һәм Ира апа белән гәпләшү өчен генә булса да килергә кирәк. Алтай исемле адәм килгән диде монда. Ничәнче ел менә хәзер карамайча белмим инде. Шул елдан соң шуннан монда базары булган аның, шуннан җыелып килгәннәр. Базар булган монда безгә, тирә-яктан базарга килгәннәр. Шуннан инде халыклар нитеп колхоз булган, байларын раскулачивать иткәннәр инде. Хәерчеләре инде калганнар нидә, шушында. Шуннан сугыш чыкты инде, сугыш чыккач, җирләрне алып бетерделәр. Менә мин белгәндә 38 рабочий иде. Шушы авылдан. Шушы авылда. Җәмәгать Алпай урамнары буенча йөрибез. Алпай шушы урыннарга, Сөн буена, сүз уңаеннан, 18 гасырның икенче яртысында килеп утырган авыллар рәтеннән. Һәм без Зиреклене Сөн буеннан э, эчкәрәк, э, юлдан, олы юлдан читкәрәк күченгән дип әйтәбез икән. Э, менә Алпай үзенең килеп утырган борынгы урынында калган булып тора. Әле шунысы кызык, Зирекле ул хәзерге урынына гына күченми, аның бер төркем халкы шунда күченә, күбрәк өлеше дип әйтим инде. Ә икенче өлеше күченә шулай ук моннан ерак түгел генә урнашкан Таллы күл дигән авылга. Ул авыл бүген дә исән тагын үзе. Күчешләр дигәннән, күчеш бүген дә дәвам итә. Менә мәсәлән шушы йортка игътибар итик. Биредә Себер ягыннан, ялгышмасам Красноярскидан күченеп кайткан гаилә яши. Шунысы кызык бит инде, татар авылына руслар күчеп кайткан. Монда бер хуҗалык, ә авылның икенче башында тагын бер гаилә, шулай ук руслар. Елга буенча гына шушы тирәләрне генә карасак та, бу тирәдә бит әле рус авыллары да бар. Ләкин менә ни хикмәттер, рус милләтеннән булса да, барыбер татар авылына тартылып, күченеп кайталар бирегә. Аралашабыз, аралар анык әйбәт кешеләр, минем бәхеттән. Бабаем булмагач, эш булып тора, аңа керәм, ул эшләп куя ул эшне. Ничә яшьлек кешеләр алар? 60-тан өсте инде, 70-не куалар. Хатыны да, әнисе дә. Ничек аңлашасыз соң? Аңлашабыз, ни аңлашамай. Башта кайттылар, сөтен, нисен, каймагын кертеп тордым. Маллар кәйдә сорамадым, менә хәзер кәйдә сорыйлар, сыер, сыер тотмайлар инде. Бер әйбәт кешеләр алар. Дус без алар белән бер семья күк. Алар татарча сөйләшәме, сез урысча Юк. Урысча сөйләшәм мин, мин урысча талай беләм. Урысча сөйләшәләр. Тегештә тагы бер урыс бар. Ул каян кайтты? Ул Туймазыдан кайтып, ялда да килеп ялдылар. Нишләп татар авылына килеп утырды икән алар? Монда урыс авыллары да бар. Безнең авыл нык әйбәт бит ул. Урыс авыллары да. Авыл безнең нык әйбәт ул яшәргә дә. Ну, кешеләре бетте. Кешеләре юк. Безнең авыл нык әйбәт ул, әмма кешеләре бетте. Йөрәкне әрнетә торган сүзләр. Әмма чынбарлыктан качып булмый. Һәр сәфәребез барышында гел ишетелеп торган татар-башкорт вәзгыяте дә шундый. Йөрәкне әрнетә, әмма ул кемнәр өчендер бар. Без укыганда юк инде андай бер, без инде Казаннан кайткан теге уку әсбаплары белән укыдык инде. Саф татарча укыдык, 10 класста да әле русский литературадан татарча җавап бирәдер идек. Тик урысчабыз чамалы гына бит инде. Булмаса татарча сөйлә диләр инде. Шуннан шулай укып чыктык. Ә инде теге бит инде китаплар сатып алабыз, бер магазинда бер китап җигерәбез, теге авылга барабыз, бу авылга менә шулай итеп көзгә портфель алу, формалар алу, менә шулай үзе бер сөенеч буладыр инде. Шунда Казан исе шушы микән ни дип китап иснидерик. Менә бик кызык әйбер бит ул. Әйе, Казан исе килә. Шулай үзебез хис итәбез инде. Тәмле ис дип. Менә шул теге яшьлек, балалык нидер инде ул. Көн кичкә авышты, кояш байый. Зирекле авылында инде көтү кайтты. Безгә дә бик караңгыга калмыйча юлыбызны дәвам итәргә кирәктер. Шулай төрле төбәкләрдәге татар авыллары буенча йөри торгач, телисеңме, теләмисеңме, аларны чагыштыра да башлыйсың бит инде. Һәм шундый нәтиҗәгә киләсең. Татар авылларының тарихы да һәм анда яшәүче гаиләләрнең, нәселләрнең дә язмышлары күп очракта бер-берсенә бик охшаш булып тоела. Башкортстандагы татар авыллары гына бераз икенчерәк, дөресрәге аларның бүгенге яшәеше башкачарак. Бу, әлбәттә инде, әлеге дә баягы милләт һәм тел мәсьәләсенә бәйле. Шунысы кызык, бүген булганда башка көндәге э, өлкән яшьтәге әңгәмәдәшләребезнең кайсысыннан гына сорасак та, алар барысы да элек андый хәл юк иде. Без син татар, син башкорт дип бер-беребезне аерып, яки ничек тә булса читкә этәреп сөйләшми торган идек, гел тату яшәдек, аңа теге телгә дә, башкасына да бер дә игътибар бирми торган идек дип әйтәләр. Бүген вәзгыять шулайрак. Аеруча кыю фикерләр әйтүчеләр булса да, үзебезнең һәм нәселебезнең иң беренче чиратта тарих алдында җавапчылыгы барлыгын да онытмаска кирәк. Дөнья бүген-иртәгә генә бетмәс, Алла боерса. Киләчәк буыннар безнең турында нәрсә дип әйтерләр икән соң? Әлегә менә шулар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булып торыгыз.